Зур масштабта уздырылган Алтын каләм Золотое перо фестивале тәмамланды. Тулырак хәбәрчебез Дине Нәҗметдинова дәвам итә. Алтын каләм фестивале быел 27-нче тапкыр уздырыла. 7 көн дәврендә булачак журналистлар үзләрен төрле юнәлешләрдә сынап карадылар. Алтын каләм балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр фестивале кысаларында 7 юнәлеш булдырылган. Алар арасында татар матбугаты, рус матбугаты, телевидение, фотожурналистика, дизайн һәм верстка, радиожурналистика һәм СММ. Минем сезгә уңышлар телисем килә. Сез әфәриннәр, теге елны да мин килгән идем Алтын каләмгә. 2 ел электә, 3 ел электә ел сайын киләбез. Сезнең белән аралашабыз һәм аралашабыз жюри әгъзалары белән. Менә экспертлар, остазларыгыз безгә әйтте, менә быел аеруча авыр иде безнең остазларыбызга, экспертларга, чөнки чынлап сез һәрберегез йолдызлар. Менә сүнмәс йолдызлар булып торыгыз. Без сезгә ышанабыз һәм һәр вакыт сезгә ярдәм итәргә әзербез. Котлыйбыз сезне һәм зур сәлам сезгә җиткерәм безнең президентыбыздан Рөстәм абый Минихановтан. Бу елны фестивальдә 150 укучы катнашты. Алтын каләм дәврендә алар журналистика өлкәсендә зур казанышларга ирешкән профессионаллар белән аралашу мөмкинлегенә ия булдылар. Алтын каләм фестивалендә мин менә быел беренче тапкыр катнашам. Һәм Алтын каләм дөрестәндә чын мәхәббәт, монда шулай күп тәҗрибә топладым. Шундый оста спикерлар белән аралаштым. Һәм дөрестәндә яңа күп мәгълүмат топлап кайтам. Иҗат итәргә һәм тагын да яңа үзләргә ирешергә. Биредә яшь журналистлар 7 көн дәвамында журналистика серләренә төшенде. Кайбер катнашучылар өчен журналистика дөньясы бөтенләй икенче яктан ачылды. Айна Сөләйманова берничә ел рәттән катнашучы ролендә булса, быел СММ юнәлешендә куратор вазифасын башкарды. Мин Алтын каләм фестивале белән инде 2017 елдан таныш һәм әлбәттә менә беренче елны килгәндә катнашучы буларак ул миңа инде яңа серле дөнья кебек күренә иде. Хәзер куратор буларак килгәч, мин инде монда бар менә фишкаларны эшләү методларын беләм. Шуңа күрә миңа куратор булырга авыр булмады, чөнки инде күптән бу Казанда кайнаган кеше. Шуңа күрә минем ничектер һәр фестиваль ул инде аерым бер эз калдыра күңелдә. Шуңа күрә читер авыр булды дип әйтә алмыйм. Әмма шул ук вакытта мин әйтә алам, безнең яшьләр бик төрле һәм журналистикада ел сайын үзгәрә бара. Яшьләр саенда ел сайын үзгәрә бара. Шуңа күрә быел менә миңа карата минем юнәлештә, СММ юнәлештә һәр балага индивидуаль бер подход табырга мөһим иде. Чөнки һәр баланың үз үсеше, үз камилләшү дәрәҗәсе. Шуңа күрә менә аларның дәрәҗәсен анализлап, аларга чыннан да аларның дәрәҗәсенә туры килгән белемнәр бирү иң мөһиме булды. Традицион рәвештә фестивальнең төп бүләге Гран-при. Казан федераль университетына бюджет нигезендә журналистика бүлегенә укырга керү мөмкинлеге. Быел татар һәм рус басма матбугаты юнәлешендәге катнашучыларга бик зур бәхет елмайды. София Волоснова һәм Гөлназ Әхмәдиева Гран-при яуладылар. Әлеге фестивальгә 3нче мәртәбә киләм. Һәм инде беренче тапкыр килгәндә мин журналистиканың әле серләрен үтәләй диярлек белми идем. Һәм инде журналистикада беренче адымнарны гына ясыйм. Әлеге бәйге миңа үземне әлеге өлкәдә сынап карарга, төрле жанрларда язып карарга һәм гомумән язып кына түгел журналистика серләрен генә түгел үземнең әйтергә мөмкин инде коллегаларымны табарга, яңа дусларымны табарга ярдәм итте. Фестивальдә тырышып эшләүчеләргә, үзләрен чын журналист булып күрсәтүчеләргә жюри әгъзалары дипломнар һәм бүләкләр тапшырды. Дина Нәҗметдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.